Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһу субханаһу вә тәгалә адәм балаларына, әлбәттә, һәрвакытта да аңа гыйбадәт кылырга һәм шулай ук кешеләр арасында да тигезлек, яхшылык белән яшәргә куша. Безнең максатыбыз да, бер-беребез арасындагы начарлыкны бетерү, яхшылыкны артыру, бер-береңә карата миһербан-шәфкатьле булу. Шуңа күрә дә еш кына ишетергә туры килә, элек кешеләр сөйлиләр иде, Эй, менә шундый элек кешеләр әйбәт иде, күрше күршегә керә иде, бер-берсеннән тоз алып тора иде, ут алып тора иде, дип. Бер-берсенә кунакка йөриләр иде, дип, менә шулай элеккегене сагынып сөйлиләр. Шулай ук кешеләрдән хәзер ишетергә туры килә, хәзер начар инде бөтенесе, ди. Хәзер, ди, начар сыйфатлар күбәйде, ди, яшьләр тәрбиясез, ди, олылар ихтирамсыз, ди һәм башкасы, һәм башкасы да. Нишләп шулай икән соң бу? Нишләп элек кешеләр әйбәт булган, ә хәзер кешеләр начарайды икән соң? Гәрчә бит телевизордан карасак та, гәзитләрдән карасак та, хәзрәтләрнең вәгазьләрен тыңласак та, бөтенесе дә яхшылыкка чакыра. Бер генә җирдә дә зина кылыгыз, кеше үтерегез, талагыз, урлагыз дип әйтелми. Мөхтәрәм кардәшләр, бу әйберләрнең сәбәпләре бәлки үзебездә ятадыр. Бәлки кайчагында шушы гөнаһ, начарлык турында күп сөйләвебездә ятадыр. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әгәр дә сезнең белән берәр бәла-каза булса, ди, сез аны кешегә әйтмәгез, ди. Кешегә әйтмәгез, ди. Иллә мәгәр әйтергә була, әгәр дә сезнең белән берәр нинди золымлык килгән икән, сезне, мәсәлән, урлаганнар, талаганнар, сезнең хакыгызга кергәннәр һәм сезне яклаучы, саклаучы кеше юк икән, гаделлек таба алмыйсыз икән, шул очракта гына әйтергә хакыгыз бар, ди. Ләкин әгәр дә шундый хәл булмаган, сезнең хакыгызны яклаучылар бар, милиция хезмәткәрләре сезгә ярдәм итергә әзер икән, йә булмаса кешеләр сезгә ярдәм итә икән, моны кычкырып йөрүдән файда юк, ди. Менә совет чорында да без тыныч дип уйладык. Совет чорында без рәхәтләнеп урам буйлап йөри ала идек кичләрен. Ләкин совет чорында да җинаятьләр бар иде. Бар иде көчләүләр, үтерүләр, наркоманнар да бар иде. Ләкин алар турында сөйләмәделәр. Һәм сөйләмәгәч, аларның саны да артмады. Ислам җәмгыяте дә шулай. Безгә шуны өйрәтә, җинаятьләр 100 процент бетмиячәк, ләкин аларны сөйләгән саен яхшыга булмый. Мәсәлән, һәрвак кайвакытта шундый тапшырулар бала бара, мәсәлән, кеше үтерүне, урлауларны, йортларны басуларны, машиналарда авариягә эләгүләрне бик еш күрсәтәләр. Һәм нәрсә диләр? Бу әйберләрне карагыз, сезнең белән шулай булмасын өчен, диләр. Чынлыкта бу әйберләр таралган икән, шушы әйбер турында көн саен сөйләнеп тора икән, кеше үзе психологик яктан шуны көтеп йөри. Һәм без дә шуңа әйләндек хәзер. Урамда бездән вакытны сорасалар, без инде көтеп торабыз, кайчан пистолет чыгарыр да мине талар икән, дибез. Ишеккә берәр кунак килсә, бу кешегә су кирәк түгел, ипи кирәк түгел, бу безне басырга килгән икән, дибез. Менә безнең дә хәзер күңелебездә гел начарлык көтүгә кайтып калды. Шуның өчен дә яхшылык турында күбрәк сөйләгез, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм Аллаһы Тәгалә дә күп җирдә үзенең әйтә, Гафурур Рахим, гафу итүче мин, ди. Аллаһы Тәгалә күп җирдә сөйли, Әл-Кәрим, мин юмарт, ди. Без башлыйбыз, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Аллаһы Тәгалә рәхим шәфкатьле, дип башлыйбыз. Гәрчә кешеләрнең гөнаһларын карасак, Аллаһу Тәгалә Әл-Җәббар, Әл-Мутәкәббир, без шулай дип әйтер идек, ул җәберләүче, җәзалаучы дип әйтер идек. Ләкин юк. Аллаһы Тәгалә, Мин рәхим шәфкатьле, ди. Шушы сыйфатлар турында күбрәк сөйләгән саен, кешеләр арасында яхшы әйберләр күбәя, арта гына бара. Шулай ук гөнаһлар турында, бигрәк тә үзеңнең гөнаһларың турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөйләүне бик зур гөнаһ ди. Ул хәтта шул гөнаһны кылуга караганда да зуррак ди. Чыннан да бит кешеләр үзләренең гөнаһлары белән мактаналар, сөйләнәләр. Әйе, мин менә яшь чагымда бер утыруда бер шешә эчеп бетерә идем, күз дә йоммыйча. Әйе, менә мин шул фәлән-фәлән кадәр хатыннар белән йокладым, дип, шулай дип мактанып утыручылар, сөйләүчеләр бар. Алар бу гөнаһтан бәлки туктаганнардыр да инде хәзер, ләкин һаман әле сөйләп йөриләр. Менә шушы сөйләп йөрүләре бу гөнаһны аларга яңарта гына. Ни өчен шулай? Һәр кешенең дә күңелендә бар яхшылык һәм яманлык. Яхшы ягы һәм яман ягы гел көрәшеп торалар. Һәм, әгәр дә шушы яман ягы җәмгыятьтә мин җинаятьче үзем генә түгел дип аңлый икән, ул җинаятьне кыласы килә башлый. Мәсәлән, әйтәләр, шушы районда, мәсәлән, син яшәгән районда көненә 50 җинаять кылына. Җинаятьче әйтә, 50 җинаять кылына, шуның унысы гына ачыладыр аның, мин 51 нчесен кылыйм әле. Миңа бер нәрсә булмас, 50 янына берәүнең бернинди зыяны да юк, диер. Ләкин әгәр дә әйтелсә, бу район тыныч, монда җинаятьләр юк диелсә, җинаять кылырга теләгән кеше дә, туктале, мин берүзем генә монда җинаять кылып йөрмим инде дип, бу эшеннән кире уйларга, кире кайтырга мөмкин. Менә бу шулай ук психология. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм моны бик яхшы аңлаган һәм кулланган. Безгә дә кулланырга вакыт түгел микән? Балабызны да ачуланган вакытта син аңгыра, син надан, син белмисең дип түгел, ә бәлки син акыллы, син булдырасың дип мактау кирәк түгел микән? Чыннан да бит күпчелек очракта без гел сүгүне, яманлауны гына ишетәбез. Әгәр дә кибеткә килсәк, мәсәлән, сатучы да дырфа булса, без аңа, Сез шундый дырфа, сез җүнле кеше түгел икән, дип әйткәнче, Сез бик яхшы, сез бик әйбәт эшлисез, дип әйтеп китсәк, ялган булса да әйтеп китсәк, аның күңеленә бу ныграк тәэсир итәр иде. Менә шушы яхшы яклар турында сөйләү, яхшы әйберләр турында сөйләү, аларны популярлаштыру, менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, безгә күбрәк файда бирмәс микән җәмгыятьтә? Әлбәттә, бу психологик алым, һәм без моны һәрбарчабыз да кулланырга сәләтле. Шул исәптән дәүләт тә, шул исәптән безнең массакүләм чаралар да, гәзитләр, журналлар да һәм шул исәптән һәрберебез үзе очраган хәлдә дә. Чыннан да бит, әгәр дә кешеләрнең йөзләренә карасаң, менә хәзер урамда юри генә карап карагыз әле, күпме кеше башын иеп, караңгы, елмаймыйча йөриләр. Аларның бөтенесенең мәшәкать, кайгы, бөтенесе дә гел начарлык кына көтә. Һәм менә мәҗлесләргә йөргәнлектән кешеләр авызыннан гел зарлану ишетергә туры килә. Бу начар, бу тегеләй, бу болай, бу булмаган. Болар бит бөтенесе, бөтенесе дә үзеңә синең әйләнеп кайта әкрен-әкрен генә. Хәтта син моңа лаеклы булмасаң да, хәтта син әйбәт яшәсәң дә, көннәрдән бер көнне сиңа шушы начар халәт кайтырга мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә шулай бер хәдисендә, Бу халык һәлак булыр, я бу җәмгыять бетәр дип әйтсәң, әйткән кеше, ди, үзе һәлак булыр, үзе бетәр, ди. Шуңа күрә дә әгәр дә әйтәбез икән, бу илнең киләчәге юк, бу җәмгыятьнең киләчәге юк, бу халыкның киләчәге юк, монда шушындый-шушындый гөнаһлар, бу беткән кеше, бу бала инде өметсез, моны төрмә көтә дип шулай иттереп без сөйләнәбез икән, сөйләгән кеше үзе һәлак булыр, ди. Шуңа күрә дә алга өмет белән карау бер һәм яхшы сыйфатларны тарату, монсы, мөхтәрәм кардәшләр, икенче әйбер. Хәтта арттырып таратсак та, хәтта кайчагында урынлы булмаса да, ләкин шушылай рәвешле эшләү күбрәк файда бирә зарлануга, сүгүгә, начар әйберләрне сөйләүгә караганда. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.